Selam dostlar, sizning bilan men Fannur, ham biz bugun klipning yangi chiqarilishini tushiramiz. Bugun bizga qanaqa kim keladi bo'lasiz? Bilasizmi? Bugun bizga tanilgan jurchi, sportsmen, yozuvchi, Google Big TK kompozitor, ul da bo'lsa Elmir Nizamov keladi dostlar. Selam Elmir. Selam. Juk sening hallaring. Hallar shart, yaxshi. Bugungi intervyuga hazırmı? Qavshamaysanmi? Albatta qavshayman, lekin hazır. Demak do'stlar, bu videoni siz Qalbning YouTube kanalidan ko'ray olasiz. Shuning uchun tushiramiz. Mana bunda ссылка. Qizlar da kelib jetdi. Selam. Narsa, hazırlandingizmi topshiriqqa? Elbette hazırlandım. O gece Elmir Nizamov. Nechik hazırlanmışsın endi bunda? Endi, oysa qizlar aydagi topshiriqqa o'tiramiz. Bizning tezdan endi barsida boshlanashaq. Elmir aboy, emne sening yaratgan kishing bormi? Bo'lsa, nega uylanmaysan? Mana deydi. Xotin qiz nasha turmasrasin endi. El oro se ha ido de la plata ha venido. İşte bu. Tercüme etip bir yere başlamadı İspanyolca öğrenmeyen kişiler için. Haydi, merhaba. Selam, efirde Qalb. Elmir, senin hizmetdaşın Sergey Rahmanov bulay degen. Her sanatның en yuqori sifati ul ixlaslık. Bugungi әңгәмә шундай ихлас булыр дигән өметтә. Башлыйбыз. Эльмир Низамов, танылган композитор, романс, җырлар, камера инструменталь, симфоник һәм хор өчен әсәрләр иҗат итә, спектакль, фильмнарга музыка яза. Аның күк хәрәкәте әсәре заманча музыканың халыкара трибунасы конкурсында Россияны тәкъдим итте. Шул ук музыка 2016 елда Монте-Карло филармониясе башкаруында Монакода яңгырап, Европа тамашачысының мәхәббәтен яулады. Менә шундый ул безнең Элмир Низамов. Элмир, монда сорауларны мин генә түгел, әле балалар да бирәчәк, яшьләребез һәм әле интернеттан килгән сораулар бар, тамашачылар. Безнең интернетта сиңа сорауларны юлладылар. Аларны инде безнең блогер Фәннур җиткерәчәк. Хәзер безнең бик каты сорау бирәсе килеп утырган Раилнең, рәхимет Раил. Хәзер дә бик зауык итеп килеп килгән сиңа ошыймы киемне сайлау һәм аны туры китерү, шул процессы дигәндәй, һәм син мода артыннан күрсәтәсеңме? Bu indi kiyimine qarab başallar diyen kebek buldu. Birinci şunda sırada başladı. Elbette. Her halde benim Elmir'den moda jurnalların aktarıp oturganı көргәнем yok. Bik zavuklu болса da. Чехов әйтмешли, в человеке должно быть все прекрасно. Әлбәттә, ничектер мин кызыксынам. Мода белән дә генә түгел. Без бит инде әлбәттә кешене кабул итәбез баштан. Кием аша, ничек ул әзерләнеп килгән. Аннан соң гына бит ул ачылып китә. Шуңа күрә ул әйбер минем өчен иң мөһим түгел әлбәттә, ләкин минем игътибарым бар. Әлбәттә. Кеше матур булырга тиеш. Рәхмәт, бик зур шундый кызык сорау өчен. Бер кайчан да сораганнар юк иде кием турында миннән. Син бит гышлай үз образны бик уйлап йөри торган кешегә охшагансың. Ну, бәлки шулай. Сез хоккей яисә футбол карыйсызмы? Мин үземне гел битараф кеше дип саный идем. Спортка. Хоккейга һәм футболга. Ләкин менә бу бөтен дөнья уеннары Казанга да барып җиткәч, килгәч менә бу узган җәйне. Әлбәттә мин футболга да бардым, футболны карадым да һәм футболга багышлап җыр да яздым. Син карарга бардың, син махсус кемнәргә сөйләп бардыңмы, кемнәргә бардың? Шулай туры килде, ләкин туры килде миңа бик кызык командалар, мин карадым минем яраткан Испаниямны һәм Иранны. Шулай туры килде, шуңа күрә мин бик кызыксынып карадым ул уенны. Рәхмәт, бик зур сорау өчен. Монда сезнең барыгызның да Элмирның музыкасын ишеткәнегез бармы? Ишетмәгән кешеләр бармы? Кулыгызны күтәрегез. Ишеттерәбез. Барысы да ишеттегезме? Ишетмәдегезме? Хәзер алайса Алтын Казан мюзиклын тыңлап алыр өчен нәкъ вакыты.
кызык моменты миңа бик ошады. Әйе, шундый бию, аждаһа бию. Аждаһа. Әйе. Илмир, әмінә иң беренче әсәрен язган, Илмир ничә яшьтә иде ул һәм нинди нәрсәләр турында хыяллана иде ул? Иң беренче әсәремне мин яздым 11 яшымда. Мин ул вакытта музыкаль мәктәпкә килгән генә идем. Мин берничә ай укыдым да һәм әзмәс шәли башлагач, ноталарны таный башлагач инде, үземдә уйнарга әз генә өйрәнгәч, безнең шундый дәресләр башланды. Һәрбер бала безнең группада музыкаль әсәр язарга тиеш иде. Бу эксперимент кебек инде ул. Әйе, һәм безгә шундый заданиялар бирәләр иде. Менә, мәсәлән, соң кулның партиясын безгә күрсәтәләр, бирәләр, ә менә кейін үзеңә уйлап табарга кирәк. Һәм мин ул эшкә бик кызыксынып киттем, һәм һаман да туктай алмыйм. Нинди әсәр иде ул? Ул бер шундый гади генә вальс иде. Мин вальс язган идем. Мин гомер буе менә бала булган вакытта, мәктәптә укыган вакытта мин үземне табиб, врач булам дип, үземне гел шулай дип күрә идем. Мин сайлый идем инде врач кына. Ләкин 14 яшымда, 14-15 яшымда мин музыка яза башладым инде шундый җитди рәвештә, һәм китте төрле конкурслар, төрле фестивальләр. Мин уйлыйдым, бөтен кеше музыка языла дип. Бөтен кем музыкаль мәктәпкә йөри, шул кеше музыканы языла. Һәм менә 15 яшьтән соң, 14-15 яшьтән соң мин сизә башладым, бу әйберне икән бөтен кеше эшли алмый. Аның өчен ниндидер сәләт дигән әйбер кирәк икән. Минем шундый сорау бар. Сез 24 декабрьдә туган икән, кәҗәмегез буларак сез сүзергә яратасызмы? Кәҗәмегез дигәндәй, ничек әйтергә, мин үземнең кәҗәмегезлегемне менә шулай белдерәм. Мин беркайчан да бәхәсләшмим, беркайчан да ничектер кешегә каршы килмим. Кәҗәмегезләр шундыймы? Әйе, мин бөтен кешене тыңлыйм, ләкин үземчә эшлим барыбер. Илмир абый, ә менә синең яраткан кешең бармы? Ә булса, нигә өйләнмисең? Менә бит. Хатын кыз нәрсә турында сорасың инде? Турыдан туры. Син дә кәҗәмегез бугай. Яраткан кеше дигәндәй, ничектер мин бик шәхси әйберләр турында бик күп сөйләмим беркайчан да. Чөнки ул шуның өчен ул менә шәхси тормыштадыр инде. Ә кайчан әйләнем, күз күрер, белмим, ул бит барса да Ходай кулында. Үземнең теләгем әлбәттә бар, вакыты килер дип өметләнәм мин. Рәхмәт бик зур. Шундый үзең гашык буласың инде, Илмир, ә менә син гашык булып йөргәнен сизәсеңме? Мин кайбер вакытларда шуның турында уйлыйм һәм бик каты уңайсызланам ул вакытларда. Әйтәм, ничек яшәргә инде, ничек булырга инде. Чөнки без барыбыз да, мин дә ничектер теге гашык булган вакытлар бар бит. Сен кеше карамый да, яисә янәшә генә йөри, ул сиңа дәшми дә. Без бит инде барыбыз да аны бик авыр кичерәбез. Әлбәттә, мин сизәм дә, ничектер анда елмаюлар да, интернет челтәләрдә бик күп язалар. Шулаймы ни? Әйе, бер көнне генә Бауман урамыннан бара иде, ниндер бер яшь кыз, мин инде наушникта барам, гел музыка тыңлап. Мин туктатты да, ә сез нәрсә тыңлыйсыз ди. Мәйтәм, музыка тыңлыйм. Мин гаҗәпләнеп калдым, мәйтәм, музыка тыңлыйм. Ну ярар ди. Мәйтәм, ничек танышырга белмәгән мәйтәм бу бугай. Ну, кызык килеп, бик танышкан юзлык, бик оригиналь. Бик оригиналь. Илмир, без сине бөтен яклап сынарга булдык әле. Син чынлап та чын композитор микәнсең, чын музыкант микән? Хәзер без сиңа ноталар бирәбез, әйме? Әйе. Экранда да чыгачак, теләсәң мин сиңа булай да бирәм. Һәм син аларның укып нинди музыка кемнең әсәре икән әйтергә тиеш булачаксың. Бигрәк бу консерваторияның сынаулары кебек бу. Шулаймы? Анда шундый сынаулар бар бит? Әлбәттә. Мин алайса консерватория укытучы итеп аласыз. Мин аны үзем уйлап таптым. Менә беренчесен. Ну, әлбәттә, бу Моцарт. Маленькая ночная серенада. Пам, па-пам, па-па-па-па-па-пам. Бөтен җирсеннәр әле. Ой, сез гадәттә андый мелодияларны беләбез, әйме? Теге. Нинди күп тапкыр ишеткән бар. Әмма исемнәрен гадәттә белмибез. Шулай ук Моцарт, тарарам, парарам, парарапам, парарам, парарам. Бу 40-нчы симфония. Ой, молодец. Бу безнең яраткан симфониябыз Моцартның. Güzel, güzel. Хәзер монысын белеп кара инде. Монысы бик авыр дип уйлыйм сиңа.
Biz Мәскәүдән Казанга килгән вакытта менә бу музыка гел безне каршы ала. Ла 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 ла. Кем сылай гүле? Салих Сайдашев. Әйе, Кызыл армия маршы. Әйе. Әмма ул башта беренче полк маршы дип аталган икән, язылган вакытта. Ләкин мин аны менә шундый военный сугышчылар маршы дип кабул итә алмыйм. Ул шундый күңелле, монда шулай дәт, шундый күтәренке. монда бәйрәм. Аны язганда Салих Сайдашевны бүлмәгә бикләп куйганнар дип сөйләгәннәр иде. Аны язсын өчен. Безнең белән менә шулай эшләргә кирәк. Безне яп куйырга, ашатмаска, су ичмәскә. Интернеттан килгән сораулар фәннәр бер-ике иң кызыклыларын гына сайлап. Рәхмәт. Моннан бір-ике көн элек Instagram шелтәренә без сторис керткәнек, Илмир Низамов килә дип. Шуңа безнең анда Instagramга сораулар килгән. Илмир, беренче сорау. Сине кичкенә чакта үртиләр идеме? Һәм үртәсәләр ничек? Үпкәли идеңме? Мине бик яраталар иде гел. Үртәмиләр иде. Юк, үртәмиләр иде. Син кушаматында юк идеме? Юк, кушаматым юк иде. Минем исемне гел әйләндерәләр иде. Кем ничек? Кем Эльмир, кем Мир гына, кем Эль гына, кем әллә ничек. Һәм мин ул әйбергә менә бүген дә мин бик яхшы карыйм. Мин ачуланмыйм, мин яратам, минем исемне әйләндерсәләр, мин бик яратам. Кеше үз ниндидер шундый мөнәсәбәтен белдерә. Ә сезнең нәселнең кушаматы юкмы белән нәселегезнең дә? Бабаларыңның. Һәр нәселнең кушаматы булган бит. Менә Яшерәсең белән. Яшермишеллар. Менә они белән сөйләшкәндә менә анда ниндидер күршеләр турында ланкын гел кушаматлар әйтәм, безне нишләп юк. Илмир, менә сезнең сөйләмегездән инде аңлашыла, сезнең мишәр икәнегез. Мин аны яшермим, аны күрсәтәм. Шундай әйтем бар, мишәр башыңны тишәр дигән. Әлбәттә. Сез менә башны тишә алыр идегезме? Башны тишә белмим, ләкин мин үземне беләм, мин үземне бер яктан бик тыйнак кеше дип саныйм. Икенче яктан менә теләгән әйберем булса, мин әллә кемнең башын тишәм. Әйе. Әллә кая барып җитәм, әллә нәрсә эшләп бетәм, менә максатымны тырышам эшләп бетергә. Па-па-па-па-па-па-па, та-та-та-та-та-та. Восьмушками это надо все выписать. Здесь динамика должна быть. Минем өчен консерваториядә калу, ул беренчедән шул атмосферада калу. Чөнки син укыткан вакытта син үзең дә бик күп нәрсәгә үзең өчен ачасың. Это здесь прямо такой здесь прямо замес должен быть страшный. Мы выходим Тебешем композиция. Композиторларны музыка язырга өйрәтү. Мин үзем дә шаккатам, ничек өйрәтеп була. Ул әйберне өйрәтеп булмый, әлбәттә аны өйрәтеп булмый. Мы можем говорить. Ну, Катя, это немножко прям вот это Чайковский, да. Ну, прямо из другой оперы. Ну, куда? Ну. Бик шуның фикериши пишу сердцем, проверяю головой дигән. Шуңа күрә алар менә йөрәкләре белән язалар, ә мин менә аларның башлары дип әйтим. Мин тикшерүче, прикладная музыка дип атала. Ул спектакльләргә, кинога, анда видеоларга, телевидение өчен музыка язу турында сөйлим инде мин. Анда киләләр безнең гомумән студентлар, композиторлар. Ә менә шәхсән минем класстагы укыган укучылар инде индивидуальный рәвештә бара торган дәресләр, минем алар 4. Илмир консерватория дигәч, ул классика күз алдына килә инде. Ә син рэп тыңлыйсыңмы? Электрон музыка? Мин бөтен төрле музыканы яратам. Минем өчен бар сәләтле музыка һәм сәләтсез музыка. Яхшы музыка һәм бик яхшы түгел музыка. Мин бик яратам заманча ниндидер яңа форматлар, яңа форма артистлар. Мин бик яратам шулар барысын да. Оксиморонны. Әлбәттә, мин аны бик күп тыңламасам да, мин аның белән таныш һәм бүгенге көндә рэп юнәлешендә бик күп һәм кызык ачышлар ясыйлар. Аларның барысында мин бит аларны икенче яңа жанр инде. Менә син аларны тыңласаң да, мин мәсәлән шул идеяларны үз иҗатымда башкача дөньяга аштырам. Ул шулай булмаса да, ул минем өчен илһам. Данлы кеше булу турында хыялланасызмы? Сиңа мөһим ул?
Әлбәттә мөһим, ләкин менә ул данлыклы мин күрәм үз эшем аркылы. Менә минем эшем, минем музыкам дан китерсә үзенә, танылса, аны белсәләр, яратсалар, менә Сәлих Сәйдашевны кебек менә шулай Белсә куллансалар. кемдә булса Илмирның музыкасы димме? Мин үземне- Низамов инде бу дип. Мин үземне данлы кеше дип санар идем. Ничек дисәң дә син хәзер Казанда билгеле кеше инде Илмир. Син аны сизәсеңме? Һәм ул менә ул билгеле булу сиңа ничектер ярдәм итәме ул үзеңә? Нәрсәгә ярдәм итә ул сиңа? Мәсәлән, мин театрларга бушка йөрим. Чөнки мин ул театр белән эшлим. Мәскәүдә берниндер кафега кердем. Яныма килде ике кыз һәм әйттеләр, сез Илмир Низамовмы диләр. Әйтәм, әйе. Мәскәүдә. Әйтәм, сез бит кайдан беләсез? Ә без ди көтәм сине спектакльне бик яратабыз ди һәм сезнең җырыгызны тыңлап ди йокыга китәбез ди. Берсе әйтә. О, мәйтәм. Менә дан килеп төште Синең күктән. сәгатең сукты инде. Әйе, шуңа күрә менә шул яктан әлбәттә яшисе килә. Ул менә ул синең тормышка мәхәббәтеңне тагын да ныгайта. Минем шундай сорау туды. Менә сез музыка язасыз. Музыка яза алмый башlasагыз, бу хакта уйлаганыгыз бармы? 18 яшымда мин беренче тапкыр менә шундый көчле кризис сизә башладым. Мин 1-2-3 ай бер нәрсә дә язмадым. Һәм әйтәм, ну, беттем әйтәм. Һәм аннан соң ниндидер максат куелдым минем укытучыдан. Менә шуны язырга кирәк ди һәм эшли башлагач ул тагын да ачылып китте. Үзенә зикеләйме димәк, эшләргә кирәк. Менә һаман да ул шулай. Менә булгалый теге башка килмәй, синең фикерләрең ошамый, идеяларың ошамый, ләкин син эшлисең икән. Ул барыбер ниндидер вакыт ошый башлый һәм ул кузгала шул тукталыштан. Шуңа күрә эш белән генә әлбәттә ял итәргә дә кирәк. Иҗат кешесе бит ул бирә. Син алмасаң, син бирә алмыйсың. Карапулатның куелышы, менә без 1 ай дәвамында эшләдек. Менә шул мин 1 ай акылдан язган кебек бәхетле кеше дип йөрдем үземне. Киресенчә, ниндидер шундый апатия вакытым минем шул Карапулаттан соң булды. Куелганнан соң? Әйе, менә ул узып китте дә, теге эмоциональ бик зур күтәренке кәеф, ниндидер шундый бик аска бушлыкка төшеп китте. Шиткеттәге синең эчке дөньяң, ул шатлана. Бәлки арыгандыр, бәлки ниндидер шундый. Шулай була, между мин хәтта тапшырдан соң шулай була. Тапшырдан соң минем шулай була. Ярты ел дәвамында мин үзем теләп бер музыкада язмадым. Безнең дә бик тә кызыклы сорау калган Инстаграмдан. Илмир, композитор буларак, ничек акча эшләргә була? Һәм гомумән сезгә акча сезнең иҗатыгызга берәр ничек тәэсир итәме? Акча һәм иҗат. Акча һәм иҗат. Мәңгелек сорау, мәңгелек авыр сорау. Кишелми торган сорау. Әлбәттә. Акча турында уйлап иҗат итәргә ярамый. Чөнки ул синең ниндидер кысаларга шундый кертеп куя. Менә минем бүгенге көндә иң зур хыялым ул акчалар турында гомумән уйламыйча шундый ирекле иҗат белән генә шөгыльләнергә. Иң күп кая түлиләр? Нәрсә өчен түлиләр иң күп? Сез дә анда барасызмы? Юк, әлбәттә безнең республикада бүгенге көндә иң күп түлиләр ул театр. Чөнки театр ул тамашачыга иң якын сәнгать. Тамашачы анда йөри. Анда акча бар демәк. Анда акча килә. Мәсәлән, мин җыр яздым, ки яздым. Миннән сорыйлар, күпме тора? Алабыз. Мин ничек бәя бирергә тиеш үземнең киеме? Мин һаман да шул сорауга үземдә җавап таба алмыйм. Ул вакытта мин чагыштырам гына. Менә безнең
минем коллегаларның әлбәттә Мәскәүдә, монда күпме хаклар, нинди хаклар. Шуңа күрә үзеңнең шулай бәяңне Чагыштырып табасың. Чагыштырып табасың. Илмернең аяк киемнәре бик күп. Былай торып карадым, шок. Монда симметем үзең генә яшьтең, үзең генә. 30-га якын аяк кием. Күңелдә калган әйбердер ул. Мин Әлмәттә Нәкыйшәмбәтнең Качаклар хиҗрәт спектаклен чыгарганда, һаман музыканы көтәм, музыка көтәм. Илмер белән беренче тапкыр эшлибез. Һәм шунда ул төнлә белән Мирас ансамбле белән яздырган да, һәм шул инде бөтен көйләрне җиренә җиткезеп эшләп бетереп, миңа җибәрде. Мин шунда төнлә белән утырдым да, шуларны тыңладым да җыладым. Бу көйләр өчен, булсын өчен генә дә ул спектакльне куярга кирәк. Мин үз эшемдә, ул үз эшендә профессионал булган кебек булырга хыялланам. Һәм сорау дип әйтергә кирәк. Илмир менә драма театрында күп эшли, һәм башка эстрада җырлар яза. Илмир, кайчан опера һәм балет театрына опера язасың инде? Опера һәм балет ул бит композиторына түгел, ул бит зур команда, ул артистлар, ул режиссерлар, ул декорация, ул театрның ярдәме кирәк. Шуңа күрә менә барысы да бергә җыелгач, ул шуны әсәрдә туа. Илмир, син испан теленә үтә тирән хөрмәтеңне беләм. Калип, испанча ничек буласың, Калип? Калип, ну безнең бит инде Калип ничек ул бит безнең. Ничек ул йөрәк, рух? Йөрәк дигән сүз. Ничек була? Йөрәк, корафон дигән сүз була, корафон. Илмир, сиңа шундай бирем, тагын бер бирем сиңа, ул табышмак. Сиңа аны башта тәрҗемә итәргә кирәк була татарчага испанчадан. Аннан соң җавабын әйтергә. El oro se ha ido de la plata ha venido. Нәрсә бу? Тәрҗемә итеп бирәләр башта монда испанча белмәгән кешеләр өчен. Нәрсә ул? Әллә булмыймы? Син испан теле курсларына йөрдең. Туктале. Алтын китте, көмеш килде. Нәрсә ул? Нәрсә алтын китте, көмеш килде? Ай, кояш, һәм ай, һәм хакыйкать. Нәрсә ул? Кояш һәм хакыйкать. Нәрсә ул? Ул Илмирнең әсәре. Дин дип әйтәсе килми инде. Нәрсә кемгәдер уйгары көчкә ышану һәм музыка, алар бәйлеме, бәйләнәме? Минемчә һәрбер Син сәнгать. мәдрәсәдә укыган кеше әле, беләсезме сез? Без 4 ел. Һәрбер иҗат минемчә булсын музыка турында инде мин әйтә алам. Минем өчен музыка ул һәрбер әсәр, ул үзенә бер дуа. Ул үзенә бер юл Ходай белән очрашу. Илемтә табу, илемтә. Хәзерге мизгелдә сине иң бер чыган мәсьәлә. Иркен иҗат булсын. Иң сөендергән әйбер хәзерге. Булган мөмкинлекләр. Үзеңдә нәрсәне үзгәртәсең килә? Ялкаулыклымны ничектер җиңеп чыгарга һәм үз ашавымны туктатырга. Үзеңдә нәрсәне үзгәрешсез калдырасың килә? Дөньяга матур карашымны. Сине бер ерак авылга җибәрделәр ди, 2 айга дип саныйк. Инде композиторның дискын үзең белән алыр идең. Кайсы композиторны тыңларга? Мин гомумән бернинди диск алмас идем. Мин менә шул авыл тавышларын, урман тавышларын тыңлар идем. Кайсы режиссерны тәкъдим итер идең карарга дип кайсы? Кем сине үзгәртте? Кинорежиссер. Сэм Мендес дигән режиссер. Һәм аның красота по-американски шундый кино 15 яшендә караган идем. Син хәзер нәрсә хис итәсең менә хәзерге мизгелдә, менә хәзер? Мин бәхетле кеше. Илмир, син инде композитор буларак беләләр, име? Әмма син бит фортепиано классын тәмамлагансың. Димәк, син бәрмә, клавишлар теләсә кайсы инструментта уйный аласың, име? Беләсең. Ну, шулай бит фортепиано, рояль. Әлбәттә. Алайсам, рәхим итеп, безнең шушы пианинода безгә мин бала булганда бу минем хыялым иде. Үзеңнең көтәм сине дәге мәхәббәт темасын уйнап күрсәт әле безгә зинһар өчен. Калын бармакларым сыйса пианистның инде пианист берничә. Бу уйныймы? Бу шулар уйный? Менә, ну, син бит пианист. Әйдә, мәхәббәт.
профессионал инструмент. Вообще. Профессионал, һәр вакытта профессионал инде ул Илмир, рәхмәт сиңа бик зур. Акале бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Әфәндиз сезгә бик зур рәхмәт. Demek dostlar, bizim tamaşaçılardan da sırap gittik. Yigitler, mene bunun tapşırının sizge nersesi uşadı, nersesi uşamadı. Барлык сорауларында бу кале тапшыру вакытында бире бетере булмады. Ну, икенчедән әлбәттә ошады илменең максатчанлыгы ул безгә күрсәтте ничек үзенең максатларына иреште. Бик җылы атмосфера, бик кызыклы җитди сораулар. Мин әзерлә түгел идем, минемчә, ләкин бик күңелле үтте. Фәннур туктале, минем дә әйтәр сүзләрем бар. Нәрсә булды? Мин күп кеше белән очрашканым бар, ләкин менә шын композиторны тормышта беренче тапкыр күрдем. Аның тормышка ничек карашын, нәрсәләр турында уйлавын. Шуның белән шул дуслар, бүгенге калеп тапшыру тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр саулыгыз.